Каля алейхиссалату вассалам, иннама җәзау сәләфи әлхамду вәл вафа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, дөреслектә бурычка биргән кешенең әҗере аны мактау һәм бурычын кайтару. Әгәр сиңа берәр кеше әҗәткә акча бирде икән, бурычка акча бирде икән, бу кешенең әҗере, ягъни синдә, синең вазифаң булып тора, бу кешене мактау һәм аның бурычын кайтару. Бу кешене мактау һәм аның бурычын кайтару. Шулай ук без сезнең белән алдагы хәдисләрдә укыдык. Хәтерләсәгез, Мән аба иләйкум магруфан факафиух фа ин лам таҗиду фадгу фадгу лаху. Кем сезгә нинди дә булса яхшылык эшли, аңа рәхмәтле булыгыз, яхшылык эшләгез. Әгәр моңа мөмкинчелегез булмаса, аның өчен дога кылыгыз. Хәтерлисезме? Иң беренчесе әйтте пәйгамбәребез, бурычка бирүченең әҗере диде, аны мактау диде. Аны мактау. Хакыйкатьтә, хакыйкатьтә сау, сәламәт акыл иясе, ягъни дөрес иман белән, дөрес фитра белән сау сәламәт акыл иясе үзенә яхшылык эшләгән кешегә начарлык эшли алмый. Үзенә начарлык, үзенә яхшылык эшләгән кешегә начарлык эшли алмый. Әгәр мондый кеше бар икән, ул сау сәламәт түгел. Аның иманында, аның акылында ниндер зәгыйфьлек бар. Ниндер кимчелек бар. Шулай ук Аллаһ үзенең китабында әйтте. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Ва ла ин кафартум инна азаби лашадид. Әгәр миңа шөкер итсәгез, мин сезгә тагын да арттырып бирермен ди. Мин сезгә тагын да арттырып бирермен ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем кешеләргә шөкер итми диде, димәк ул Аллаһка шөкер итми. Кем кешеләргә шөкер итми, димәк ул Аллаһка шөкер итми. Һәм бу хадиснең кире мәгънәсе, әгәр димәк кеше кешегә шөкер итә икән, димәк ул Аллаһка шөкер итә. Аллаһ субхана тәгалә әйтте, әгәр миңа шөкер итсәгез диде, мин сезгә тагын да арттырып бирермен диде. Аңладыгызмы? Шуңа күрә әгәр сиңа кеше бурычка бирде икән, беренче пәйгамбәр әйтте, мактау диде аны диде. Аны мактау. Ягъни бу кешене яхшы сүзләр әйтү, башка кешеләр алдында бу кешене мактау. Аңладыгызмы? Менә шундый шундый кеше бар, ул шундый яхшы, менә шулай булышты. Аңладыгызмы? Һәм икенче әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бурычны кайтару диде. Бурычны кайтару диде. Хәдисләрдә килгәнчә, хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җеназа намазын укырга килгәч, кеше үлгәннән соң, үлгән кешегә җеназа намазын укырга килгәчтен, сорый тора булган. Бу кешенең бурычы калдымы дип. Әгәр бурычы булса, ул борылып китә торган булган. Хәтта борылып китә торган булган. Җеназа намазы укымыйча бу кешегә. Һәм шуңа күрә бурыч бирмәү һәм бурычлы булып үлү, булып үлү бик куркыныч. Әгәр бүген бурычка алдың икән, әгәр бүген бурычка алдың икән, иртәгә мөмкинчелегең килде икән бурычны биргә, шунда ук бир. Йөрмә бурыч белән. Кызганычка каршы бүген бик күп кеше бик күп кеше бурыч мәсьәләсенә салкын карый. Кешедән акча алып, аңа бурычын бирми, кайтармый. Ә, әле бит монда бурыч алып, бурыч кайтару гына мәсьәләсе түгел. Әгәр сиңа берәр кеше эшләде икән, син аңа акчасын бирмәдең икән, син аның каршында бурычлы. Сиңа кеше килеп берәр эшләде икән, син аңа акчасын бирмәдең икән, әҗерен бирмәдең икән, син аның каршында бурычлы. Һәм бу да шулай бу хәдискә керә. Әгәр берәр кеше икенче кеше алдында бурычлы, бурычлы икән, һәм ул чын күңел белән бу бурычын бирергә теләсә, Аллаһ аның өчен бурычын бирәчәк. Ягъни моның мәгънәсе аңа Аллаһ җиңеләйтәчәк бу бурычны бирергә. Көтмәгән җирдән алып акчасын бирәчәк Аллаһ аңа һәм ул шул бурычын кайтарачак. Ләкин әгәр кеше бурычлы булып, Аның бу бурычны бирергә теләге юк икән, Аллаһ бу кешене һәлак итәчәк. Аның малын дагын үзен дә һәлак итәчәк. Аңладыгызмы? Бу бик куркыныч хәдис. Бу бик куркыныч сүзләр. Шуңа күрә берәр кеше алдында бурычлы икәнсең, макта бу кешене. Макта һәм бурычны бирергә тырыш. Һәм Аллаһ сиңа җиңел итәчәк бу бурычны бирергә. Аңладыгызмы? Ә бурычлы булып калу, бигрәк тә бурычлы булып, булып үлү, бу бик куркыныч. Бик, бик куркыныч.